Район туган якны өйрәнү музеенда «Минем шәҗәрәм» дип исемләнгән генеалогик тикшеренүләр район бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Чарага үзләренең нәсел шәҗәрәсен төзегән егет кызлар һәм кунаклар чакырылы иде. Алар үзләренең эшләре белән таныштырды. Мин инде күбрәк игътибар итәсем килә, беләсезме нәрсәгә? Укучылар, алар эшләгәннәр минем шәҗәрәнең ишендәге кешеләрнең күбрәк информация биргәннәр, игътибар иткәннәр, шулай бит. Мин дәген үземнең ягымнан инде мин генә түгел, минем улым эшли башлаган иде, шушы үземнең нәсел белән мин аңа ярдәм итеп, мәгълүматларны биреп, шулай итеп эшли башлаган иде. Иң беренче эшләгән эшебез нәрсә булды? Нәкъ сезнең шикелле, мин дә иске имляны бик яратам. Шуның өчен менә шушындый иске имля белән язылган шәҗәрә төзедем. Аның беренче нәселне ясадым, мәсәлән, Гыйльмулла дип, булай түгәрәкләп кенә төп тамыры име. Аннан китте инде җир өстен Гыйләҗи куйдым. Аның китте 3нче буыны. Шулай бит, 3нче буынны куйдым, 3 пишмак иттереп, 3нче буынны. Аннан китә безнең 4нче буын. 4нче буынга язып чыктым. Әтиләрнең буыннарын. Һәм үзем 5нче буын 5 пишмак иттереп, менә монда күренгәнчә, бу минем нәселем китә инде. Миңасын үзенчәлеклерәк булсын дип сарыга буяп куйдым бит. Һәм моннан китә минем малаем инде 6нчы буын. Мин сезнең кебек 9 буынны, 7 буынны ук белмим икән. Кәримендә әйтә: "Аузу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Ла такуну каллазина насаллаһа фа ансахум анфусахум." Allah'ны оныткан кавымнар сыман булмагыз, хакыйкатьтә исә Аллаһ Тәгалә аларга үз-үзләрен оныттырды ди. Нәрсәне аңлата бу сүз? Бу аят. Ягъни әгәр дә менә без үзебез менә шушы гамәлләр белән теге милләтебезне саклап калырга омтылабыз, шулай бит. Әйтәләр бит инде үткәнен белмәгән кавым аның киләчәге юк диләр. Һәм нәкъ шулай ук менә безнең киләчәгебез бәйле, безнең үткәнебезне белү белән генә түгел. Безнең киләчәгебез бәйле Аллаһ Тәгалә белән тормышыбызны бәйләү белән. Ничек? Менә Аллаһ Тәгалә моны аңлата. Ягъни әгәр дә менә карагыз ди. Мин сезне халык кылдым ди, шулай бит. Аллаһ Тәгалә безнең барчабызны халык кылды. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бөтен нигъмәтләрне бирде. Һәм шушы нигъмәтләрне бирүчене оныту, ул безнең үз-үзебезнең кем икәнлегебезне оныттыра. Менә сезгә бер мисал, менә күрәсез агач, шулай бит. Аның була тамырлары, без аны күрмибез. Һәм әгәр дә без агачның тамырын күрмибез икән, агачын гына күрсәк, без нәрсә дибез? О, менә нинди нык агач дибез. Әмма әгәр дә без аның тамырын белмәсәк, ул агач аның киләчәген без белә алмыйбыз. Тарихны белү ул безнең бурычыбыз бит, шулай бит. Тарих ул билгеле бер шәхесләрнең тормышларын белүдән башлана. Ул шәхесләр әллә каян барлыкка килми. Ул безнең арада, безнең бабаларыбыз, безнең туганнарыбыз һәм без һәрберебездәге үзебезнең ата-бабаларыбызны белергә бурычлы. Менә биредә безнең күбрәк Олы Мишә укучылары катнашты әлеге бәйгедә. Ни өчен Олы Мишәдән? Чөнки Олы Мишәдән минем белүемчә инде бик күп еллар инде минем шәҗәрәм Майя Родословная дигән конкурс бара, традициягә әйләнеп китте инде ул, шулай бит кызлар. Һәм монда һәрбер укучы үзенең нәсел шәҗәрәсен белү кирәклеген инде аңлады. Һәм менә бу инде безнең Татарстаныбызда соңгы елларда бигрәк тәген шәҗәрә белән кызыксыну, архивларда утыру бик популяр дип әйтсәк тә була инде. Менә ничек нәрсәдән башларга кирәк икән? Мәсәлән, Галишка да сүзне бирербез әле, сез аңлатып китерсез архивларда. Ул безнең төбәк тарихын өйрәнүче. Шуңа күрә аның үз нечкәлекләре бар. Менә бүгенге көндә сез укучылар инде теге әби-бабайларыгыз әйткәннән, гаиләдә сакланган ниндидер документ язмалардан кулланып үзегезнең шәҗәрәгезне төзүсәгез, сез аны киләчәктә һәр елны дәвам итеп, менә шул ук өйрәтелгәнчә архивларга мөрәҗәгать итеп, бүгенге көндә архивлар ачык. Менә безгә инде тарихчылар шул турыда әйтәләр. Бүгенге көндә архивлар ачык, кулланып калыгыз диләр. Гел алай булмаячак диләр. Шундый вакытлар булды. Әлеге документларны без таба алмадык, куллана алмадык. Бүгенге көндә барысы да ачык, бары тик теләк кирәк һәм тырышлык кирәк. Алып була, фақат нидән генә
Мәскәүдән һәм Ленинградтан гына. Монысы катлаулырак инде. Заказ биреп алдыртасы була. Метрикәләр, соңыннан килеп керә инде метрикәләр буенча бөтенләй җиңел инде. Но метрикәне укып булмый. Менә син әйттең бит. Менә мин дә метрикәне укый алмыйм. Язуларны мин укыйм, бөтенесен дә укыйм. Но метрикәне укырган инде. Менә монда Хайдар Фасыч дигән яки Шамил Зиннурс дигән Зафраны белгән кешеләр бардыр инде. Попробуй Шамил Зиннурсның кул язмасын укып карарга. Бер кеше дә укый алмый. Шуны гарәп белән язсалар, бөтенләй мөмкин эш түгел. Менә Теләсә китабына әлдә әйттеләр, мин монда да урысларныкын алдым. Монда бөтенләй берне генә керттем мин. Берне генә. Чөнки аны тутырсаң, бөтен китап була. Менә шулай иттереп берне үрнәккә бирдем. Кемнәр урыслар укыйлар, үзләренекен төзергә телиләр. Менә шушындай нәрсә бар, шушыннан эзләп алыгыз дип бирдем мин аны. Бу хакта тулырак район газетасыннан таныша аласыз. Илмира Әхмәтҗанова фотолары һәм видеолары.